Ләкин без әкият нигезенә дә тормыштан алган материалны салабыз. Әгәр бу бүре белән төлке каршылыгы бар икән, куян белән төлке анда. Без бит анда аларны кешеләр итеп кабул итәбез. Үзебез әйтмичә генә, күңелдән генә алар өчен борчылабыз. Аларны кешеләштереп кабул итәбез. Борчылабыз. Алар өчен шул кадәр күңелебезне рәнҗетәбез. Әкият кенә юк исә. Яки анда э, менә булырга мөмкин нидер башка төрле шундый уйдырма әйберләр. Менә фантастика. Менә фантастика, галәмнәр көрәше. Юк бит инде ул, юк, уйлап чыгарылган фантастика. Менә шул кадәр кочагында җанга тия, менә укып утырасың. Җыласыңа килә, чөнки ышандырылган, ышандыра торган алымнар кулланган. Ышандыра торган тормыш материалы алган язучы. Тормыш материалының чынлыгы, ихласлыгы менә шуннан килә, ихласлык дигән әйбер. Менә шуңа күрә һәр әдәби әсәрдә була торган әйбер, тормыштан килә торган әйбер, ул тормышта һәрвакыт сынаулар була бит инде. Ул да булса, һәр әдәби әсәр сынау аша уза торган геройны үз эченә алырга тиеш. Ул лирик героймы, ул тормыштагы героймы, анысы икенче мәсьәлә. Һәм әлбәттә, Әсәр ышандырырга тиеш. Әгәр дә сез инде кинәт кенә торып, э, менә бүре белән төлке очраша, э, яки инде куян белән бүре очраша, э, и бүре куян, куян бүрене кыйнап җибәрә. Менә шундый, җиңә, тиз генә. Ну, бу ышандырмый. Ләкин аны болай да язып була, ләкин ышандыручы чаралар табырга кирәк. Вакыйга. Монда инде ситуация үзе бүре белән төлкенең Шулай булуы гына түгел, шундый, берсе куркак, берсе көчле булуы гына түгел. Ә ышандыручы чаралар табырга кирәк. Хәтта шушы ышанып булмаган ситуацияне дә ышандыра белергә кирәк. Әкиятләрдә дә хәтта менә сез әкият язарга яратасыз бит. Нидер бер уйдырмалар белән. Менә шуңа күрә ышандыру көче ышандыруны көчәйтә торган вакыйганы, вакыйгалар, вакыйганы тасвирлый торган шундый чаралар бар. Э, сурәтләү э, алымнары бар. Э, ниндидер бер башка төрле әдәби чаралар бар. Алар бик күп. Алар турында сөйләшербез башка сөйләшүләр вакытында. Һәр жанр турында ул да әле сөйләшүләр булыр дип уйлыйм. Чөнки жанрлар һәрберсе үзенчәлекле. Әйтик, менә шигырь дигән генә бер ике сүз әйтеп китсәк, шигърият. Безнең алдагы дәресләрдә шигърият булыр. Шигърият дип әйтсәк, ул нәрсә ул шигырь? Ул күңелнең бер гамеме ул аның? Күңелнең бер балкып китүе генәме? Ул кәеф, бер настроение бирү генәме ул? Нәрсә ул шигырь? Аны хәтта иң бөек шагыйрьләр дә аңлата алмыйлар. Ләкин шигырь бар икән, димәк, шулай кирәк булган ул. Кешене тәрбияләгәндә, кешене кешедә матурлык хисләре тәрбияләгәндә, кешедә гыйбрәт тудырганда, шигырьнең тәэсир итү көче искиткеч. Шигырьне бары тик менә борынгыдан киләләр, дога белән генә тиңләгәннәр. Әдәби иҗатта тагын бер әйберне онытырга ярамый. Кешегә ошыйм дип, ошыйм дип язарга ярамый. Кешегә ошыйм әле, кеше яратсын әле менә бу әсәрне дип. Сез үзегезнең күңелегезне языгыз. Үзегез турында языгыз һәм үзегез өчен языгыз күбрәк. Кемдер әйткән бит, аны бик күп кеше әйткән инде. Иң яхшы, иң әйбәт әсәр язасың килсә, үзең үзеңә ошаган әсәр. Үзең турында яз һәм үзең үзеңә ошардай итеп яз. Үзеңә ошаса, ул инде гениаль әсәр дигән. Менә шундыйрак әйберләр бар. Ягъни романда да хәтта роман романда үзеңә ошаса, ошарлык итеп язарга кирәк. Түгел анда менә миңа ошап бетми инде, бу кешегә ошар дип түгел. Шуңа күрә әсәрнең аның әсәрләрнең э, иң беренче бәяләүчесе һәм иң беренче иң беренче тәнкыйтьчесе дә үзең булырга тиешсең. Тагын бер әйбер бар менә әдәби әсәрне язганда, менә шигырьне язганда, хикәяне язганда, әкиятне язганда сез кычкырып укып карагыз. Менә шушы кычкырып уку моменты шулай ук бик күп нәрсәне ача. Шигырьдә ул менә бу тырпаеп торган терсәкләрне күрә, ритмны чамаларга ирек бирә. Рифмаларның яңгырашын, ничек яңгырый ул. Мин, мәсәлән, үземнең романнарны язганда да яз, бер өлешен язып куйгач, бер-ике битне кычкырып укып чыгам. Чөнки ритмның да ритмы бар. Э, нинең дә, романның да ритмы бар. Аны инде Әмирхан Еники романнарында без инде мең мәртәбә тикшердек һәм аңа ышандык. Һәрбер әсәрнең ритмы бар, эчке ритмы бар, хәтта эчке рифмасы бар. Менә монда тагын бер әйбергә киләбез, композиция мәсьәләсе. Һәр шигырьнең, һәр проза әсәренең, һәр драматургиянең үзенең төзелеше бар. Әзерлек моменты бар, кульминациясе бар, чишелеше бар. Менә бу болар турында да сөйләшербез. Ләкин бүгенге сөйләшүебезнең әйтүемчә бер-бергә кайтып калды. Нәрсә ул әдәби әсәр? Әдәби әсәр ул чынбарлыктан алынган материалны үз шәхесен шәхес байлыгын файдаланып, күңел байлыгын файдаланып, яңадан, өр-яңадан иҗат итү. Әдәбиятның арсеналын файдаланып, әдәбиятның мөмкинлекләрен файдаланып, алымнарын иҗат итү. Кечкенә генә яки зур, кечкенә язмыш иҗат итү. Һәм дөнья моделен тудыру, дөнья макетын тудыру. Бу инде бик зур бүләк сезгә. Әгәр дә сез менә шушыны кечкенәдән башкарасыз икән, ул бик зур бүләк. Чөнки әйтүемчә, һәр кешедә талант булса да, һәр кешедә менә шушы могҗиза моменты булса да, әсәрләр иҗат итәргә итү мөмкинлеге барыбер дә һәр кешегә бирелеп бетмәгән ул. Аның өчен бик күп күңел, күңел, күңелнең бик күп өлешләрен исраф итәргә кирәк. Бик күп корбаннар барырга кирәк һәм бик күп шушындай э, кем әйтмеш, тормыш рәхәтлекләрдән ваз кичәргә кирәк. Чөнки әдәбият бик зур концентрация сорый. Эчке күңел берләшүен сорый, ныклыгын сорый, рух, рух ныклыгын сорый. Ә рух ныклыгы инде ул, ул шәхеслек дигән сүз. Ә шәхес ул нык булырга тиеш, каты булырга тиеш, шул ук вакытта эчке яктан искиткеч ихлас кеше булырга тиеш. Менә шул турыда бүген сүзебез. Һәм бер әйберне онытмагыз, без бүген э, иҗат турында сөйләштек. Менә хәзер үк мин сезнең уйларыгызга кереп э, чыктым һәм беләм. Күбегез инде әйтә, менә мин шул турыда язган идем, шул турыда язган идем. Журналистик материал турында сүз бармый монда. Иҗат әйбере турында. Э, кечкенә генә искәрмә биреп куеп китәм ахырга, бәлки ул бик мөһим булыр. Журналистика ул тормышта булган вакыйга турында, бер язмыш вакыйгасы турында, яки инде бер күзәтү турында, репортаж яки башка төрле әйберләр турында яза. Ул булган әйберне яза. Ул информация бирә, ул сабак бирә, инде хакыйкый юл күрсәтә, прогноз бирә. Яки тормыш материалын абсолют рәвештә саклап, тугры калып. Ә әдәби иҗат, иҗат, иҗат э, белән шөгыльләнүче кеше иҗат итә. Тормыш материалына гына ябышып ятмый, гомумән аны файдалана, ләкин ул үзе иҗат итә. Үз фикерен әйтә, үзенең героен тудыра һәм үзенең әсәрен тудыра ахыр чиктә. Ул әсәр ничек булып чыгыр? Ансы инде аның киләчәк эше. Курыкмагыз. Беренче әсәрләрдән үк ниндидер бер гениаль, э, ниндидер бер э, әсәр, китап тудырам дип уйламагыз, ләкин ләкин кем белә, беренче әсәрдән үк кеше ачылып китә кочагында. Без беренче әсәрләрдән э, әсәрләреннән үк күп кешене танып алабыз. Бер рифмасыз шигырьләрдән дә хәтта без бу балада шагыйрьлек утырганын күрәбез. Ул рифманы да бит аны бик тиз генә өйрәнеп алып була. Ә менә шушы шигырьдәге эчке ялкынны, илаһи бер нурны, мин әйткән менә әлеге дә баягы язучылык тоемын, аны берничек тә бит читтән алып булмый. Ул тумыштан килә. Ата, ана сөте белән килә. Менә шушы нәсел каны белән килә һәм менә бер генетик хәтердән килә. Безнең бабаларыбыз чәчәннәр, дастанчылар. Алар безнең каннарда бар, яши, без аларны чыгарырга тиеш.